Qılны 40-qa yarardayşır, qızı urak üstü, kombaynçılar aldında oңышны vaqtında югалтуларсыз жинау бурышы тора. Qırdağısı түгел, амбардағысы ашлык бит. Зәй аграрийлары кичә 12 августта көзгө будай жинауны тәмамлады. Уңыш гектарыннан 64,1% интересе. Хәзер орпа жинау белән мәшгульләр. Комбайнчылар иң яхшы күрсәткечләр белән Нива Восток җитештерү комплексында хезмәт куя. Алар Татарстан президенты грантына дәүга кыла. Республика конкурсы комбайнчыларга 100 000 сумлык 200 премия гамәлгә куйды. Моннан тыш район башлыгы премиясе дә бар. Районда Илдус Фәтхуллин комбайнчылар арасында беренче урында бара. Комбайн штурвалы артында 5нче елын эшләй. Узган ел суктыру нәтиҗәләре буенча призлы урында иде. Торым 750 комбайнын 2нче ел иярлый, аңа кадәр Нива комбайнында эшләгән. Абитларда туктамыйбыз, ужын вакытларында да туктамыйбыз. Помощник белән алмашып эшлибез. Помощник ничек тырышма? Помощник әйбәт. Инде аның белән хәзер тоже 3нче сезонны 310 бергә эшлибез. Алдырлыкны бирмәскә исәплисезме? Алла бирсә бирмәскә инде тырышырга, эшләргә. Икмәкне тизенә түгел, югалтуларсыз жинау зарур. Домир Шәйгәрданов тәҗрибәле комбайнчылардан, 4 бала атасы, ял иткәндә гармунчы, җырчы да әле ул. Üstünlükleri мындай уңыш өчен менә бик яхшы комбайн. Күбрәк уңыш булган сайын әйбәтрәк ала, чистарак та потеряда урак вакыты җиткәч, урак дип язгы чәчү беткәч тә күңел басуга тарта инде уже үсә башлагач безгә теге үсә дип, ипи үсә дип көтәбез. Бер-берсен уздырып эшләүче кыр карапларына сокланырлык. Алар артыннан тузан ирегенә күтәрелеп кала. Безнең бу басуда логистика комбайнерлары 3 Торым 750 комбайн эшли. Монларда безнең Илдус, Азат, Домир комбайнерларын шушы ишигет. Алар безнең холдинг буенча иң алдынгы урыннарда баралар. Аларның һәрберсенең 2000 тоннадан артык сугылган зернасы бар. Зәй районы игенчеләре 13 августка 18200 гектарда ашлык җыеп алып, экваторга якынлашты. Кичә исә 12 чөгендер җыю комбайны тотлык тамыраулыга кереште. Шикәр чөгендере 100 гектар мәйданнан җыелды. Уңдырышлылыгы гектарыннан 450 центнер тәшкил итә. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.